Туташ радиоһы тәҡдим итә. Хайырлы сәғәттә республика! Беҙҙе юлдар саҡыра. Саҡырған юл ул яҡын дуҫ кеүек. Беҙ Карл Маркс, Фридрих Энгельс, Ульянов, Ленин кеүек беҙ. Өсәүләп һеҙҙе киләсәккә әйҙәйбеҙ. Тик беҙ өсәү генә. Әле филус һанаған кешеләр алтау. Шикелле. Шулаймы? Хөрмәтле башҡасылар, беҙ машинаға ултырғас та Ғәзизгә Совет осорындағыса ликбез ойошторорбоҙ. Маңлайыңды өҙөрлө. Әлегә алға. Иптәштәр. Алға, иптәштәр. Ретро стилдә башлағайныҡ, ошо Совет осоро менән дауам итәбеҙ. Совет заманындағы нығынған кешеләрҙең сәләмәтлеге тураһында. Әйе, Башҡортостандың беренсе президенты Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов үҙе тураһында имеш-мимештәрҙе юҡҡа сығарҙы. Йәғни ула коронавирус табылмаған, ул үҙен яҡшы тоя, температураһы юҡ, бары тик күҙенә бер аҙ зарлана. Әлбиттә, Рәсәйҙә 90-нсы йылдарҙа имен ҡалған кеше әлеге заман пандемияһына ғына бирешеп ята торған кеше түгел бит инде ул. Миңә ҡалһа, Мортаза Ғөбәйҙулла улы тураһында бына ошондай төрлө имеш-мимештәр килеп сыҡмаһын өсөн, уға халыҡ менән ниндәйҙер туранан-тура бәйләнеш булдырһа, яҡшыраҡ булыр ине. Мәҫәлән, Инстаграм. Юҡты һөйләмә инде Инстаграм. Ниңә юҡ? Ҡайһы бер башҡорт блогерҙарының аккаунтын күреп, беҙҙең халыҡҡа ҡарата күңеле ҡайтыр уның. Әйе, ҡабул итмәҫ Эйе. заман йәштәрен. Шуға күрә тыныс йәшәһен Мортаза Ғөбәйҙулла улы. Ныҡлы һаулыҡ һеҙгә. Рухи һәм тән сәләмәтлеге ҡалдырмаһын. Дауам иткәндә, Өфө аэропорты. Ҡайһы аэропорт тураһында һүҙ бара ул? Әйе. Өфө аэропорты. Мостай Кәрим исемендәге Өфө аэропорты. Ана шулай ди. Халыҡара рейстарҙы ҡабаттан тергеҙеү датаһын атаны. Өфө һәм республика халҡы сит илдәргә 15 июлдән һуң оса аласаҡ. Ура! Ура! Тип ҡыуаныр инек тә. Әммә зарплатанан һуң 15 июлгә тиклем инде 10 көн үткән була. Күптәрҙең. Әйе. Шуға күрә ул ваҡытҡа бер тиен аҡса ла ҡалмай. Бюджетниктарҙың осо мөмкинлек булмай инде. Булмай. Димәк, Рәсәй халҡының 80%-ын Әйе. дип әйтергә кәрәк. Һәм ғөмүмән беҙҙең Захарова иптәш самолет ул ярлы ябаға өсөн түгел тине. Бюджетниктарҙың транспорты түгел тине. Хәлегеҙҙән килһә осоғығыҙ, хәлегеҙҙән килмәй икән, ана һеҙҙең өсөн поезд тине. Теге сайдың машинаһы бар. Мына икенсе тапшырыуҙа беҙ самолетта төшөрәсәкбеҙ. Нимә булған? Ашығыс ярҙам. Озғарып ебәрҙек. Ғөмүмән, сит илдәргә оса алғандарға хәйерле юл теләйек. Алып ҡайтығыҙ магнит, алып ҡайтмағыҙ ковид, иң мөһиме. Әйе, башҡорттоҡ өсәүҙән тиһәләр ҙә, икенсе тулҡын беҙҙе көтә тиһәләр ҙә, беҙгә берәү һөйләй иткән. Сит илдәргә егеттәр, беҙ ҙә йөрөп киләйек. Әлеге ваҡытта Америкала вирус ҡайғыһы юҡ, сөнки унда ҡара тәнле халыҡ һәм уларға теләктәшлек белдереүселәр бола ҡуптара. Фетнәнең маҡсаты расизмға ҡаршы көрәш тиһәләр ҙә, изге кеүек аңғарай ул әлбиттә, әммә ысынында ҡайһы бер фетнәселәр башҡаларҙың милигенә ҡул һона, уны утҡа тота һәм урлашалар икән. Шуға күрә Америкала хоккей уйынын бөтөнләй оноторға теләйҙәр ти. Ниңә? Сөнки унда теге ҡара шайбала расизм күрәләр ти. Әйе, ҡара ҡомбағыш та сиркмәйҙәр. Ағын ғынаны. Әйе. Ғөмүмән, был сауалыштың маҡсаты миңә аңлашылмай. Йәғни ҡара тәнле халыҡ нимә тип сыға? Беҙ һеҙҙең кеүек кешеләр, беҙ ябай кешеләр, беҙҙең дә хоҡуҡтар тигеҙ булырға тейеш. Шуны дәлилләп, мин хәҙер ошо телевизорҙа урлайым да алып ҡайтам. Дигән кеүек килеп сыға. Һиндә юҡ, миндә бар. Һиңә бирһәң, миндә юҡ. Шуға бәйле бына яңылыҡ, Нью-Йоркта йәшәгән рус иммигранттары
Үзара асқан ресторанды фетнәсілерден якларга булган. 15ләп әзмәүрдә ирегет Пушкин ресторанын уратып алган да гауга куптарусыларды якын килтермәгән. Американың мәгълүмат саралары уларды шунда ук рус мафия дип таныган. Әйткәндә, рус иммигранттары ресторандарын Пушкин дип атаганда ук кара тәне халыкка теләкләшлек белдергән дип уйларга була бит. Пушкин да бит кара тәнле халык вәкиле. Һәм бердә зарланмаган әйткәндәй. Рәсәйдә яшәп тә. Бuna мен дигән әсәрләр яраткан. Яра, Америка ул океан аръягында, менә безнең үзебездә халык ничегрәк яшәй икән ул. Мәсәлән, артистлар коронавирус арканда зур гына заян күргән. Быелга мезгилде яптылар инде улар. Тиһәңдә була. Бүгенге кунагыбыздан әйткәндә харарбыз. Бүгенге безнең кунагыбыз яшь популяр йырчы Идел Нургалин. Тиле шулай дип әйтергә ярамайды. Үзе кәүгә әйтергә кирәк. Идел Нургалин! Шәп егет. Сәламәт бул. Рәхмәт. Был кондиционер, коронавирус түгел. Юк, Ямилдин артистларга аллергия. Менә Идел буена килсәм йырдар туа. Шуңа күрә Салават Юлаев мәйданын төшерделәр. Дуслык монумент төшерделәр. Идел буенда төшермәгәндер дип килсәм монда инде хәдде сыратып тора килде. Касы булманы бездән. Берәй эфир адагына клип эшләп куйырбыз. Кайын төбенә генә барып төшерик. Әйдә безнең аргамакка рәхмәт. Әйдә, алга. Тож алга. Иде алга. Рәхмәт. Кебез алга. Allah bismillah. Йыр ядырлыкмы, илһамландырлыкмы? Илһамдарым килер микән дип яр буена төшкәйнем. Илһам түгел, Ямил, Филүс белән ез килеп сыктылар. Баястанның сап егеттәре. Хатимер әзерлектәре. Илһамдан да яхшырак егеттәр килеп сыктылар. Рәхмәт яугыра. Без анда һүзәр ишетмәсең әлбәттә, әмма бүгенге очрашуыбыз менән без шат кына. Әйткәндә, изоляцияны нисек узгардың? Изоляция тегеләр инде. Илагыла килә, гөлкөлә килә. Минең өчен файдалы булды ул. Изоляция дигән сүзне ишетергә теләмәһәң, без бит алмаш таптык ул күргә. Изоляция. Өйдә валяция. Йырдар язылдымы? Берәй йыр яздыңмы, Исмаһам? Монса белән шөгыльләндем. Аллаһка шөкер, монса мин. Индеңме, төзенеңме? Монсалы булдым. Бөттем дип әйтергә була. Сак кына шунда әдрәк кенә. Икенче феләкте хатып ала гына калды. Хау феләген. Киташканы алырга калды. Монсаны. Кара монсамы, ак монсамы? Ак кара монсаны инде баласында инеп тойдык. Агында инеп карая галтып. Касан һин һуңгы тапкыр сәхнәдә булдың? Һуңгы тапкыр сәхнәдә март айының 19 көнендә Кайда? Әбьялил районы Амангилдә авылында. Булан инде бәхетле халык яшәй Амангилдә. Өлгереп калгандар. Киләчәк концертлар 20 нисәдән башланырга тиешне. Кисектәре сәбәпле, уларды инде без күсердек. Күсергәннән күсерә килдек. Бер айга күсердек, аны 2 айга, хәзер инде белмәм касанга. Хагындырдымы? Хагындырды, әлбәттә. Концертлар булманы түгел, онлайн концертлар булды. Өйдә генә булһала. Шуңа күрә янлы аралашу хагындырган дип әйтмәкче. Әйткәндә, сәхнә костюмнарына килгәндә, һин уларды үзең хайлайһыңмы, әллә кемдер хайлашамы? Сәхнә Чөнки костюмнары. кайһы бер костюмдар бына әле һаман тамашачыларның төшләренә керәләр инде ул. Сагау булып керә ти. Гомумән тамашачыларга ниндидер бәлки һин анализ үткәрәһеңдер, эпилепсиялы тамашачыларды үткәрмәйһеңдер тамаша залында. Приступ булуы мөмкин кайһы бер костюмдар. Сәхнә өчен булгас, уны снапта ул теге шартына туры килергә тиеш, шулай ук. Әмма мин теге ниндидер хәлберәп торганмы, теге ялварлап торганмы, Ялтырап торган. ялтырап, улай уга барып беткәнем юк әлегә. Халашып торгандар. Бер нисә костюм эшләйбез бит инде бер сезонга. Мәсәлән, 1-2 атын ательела тиктерһәк,
заказ беріп, қалғандарын енді былай кебеттерден алуға былай. Я болмаға сынапта заказ беріп алдыру мүмкіндіктері бар бітін қадыр күмәлі. Сен ең көбі қай районда болдың? Һәм қай ауылда ең көбі концерт бердің? Көп кіші орай, әлі ел бойы йөрейін, әлі бір жерге үз-төрт тапқыр барып. Меніңше сен бір адына елтәһің дә һәм шулық районда шулық ауылға шығып кетәһің. Елына бір точкаға, бір концерт залына бір тапқырына бар. Мен бір елда 2 тапқыр болғаным жоқ, ғөмімен. Яғни ауылда Идел Нурғалиның концертына бара алманым, ярай келе адына барымын әлі деген. Жоқ, андай мүмкіншілік жоқ. Бүгін бара алманым, ертеңгі көрші ауылға барайым әлі мүмкін. Алай мүмкін. Әйткенде бана һин бер нисә ел дәвамында йөрейін әле гастрольдә. Башқұртстанның халық артисі Вилдан Ярулинның командасында эшләй башлаганмын, музыкант буларак, музыкант йөрсе буларак. Шуннан 2008-дән 2014-кә тиклем улар менән эшләнек. Шул 2015 елда оештырып карайым әле дип оештырып карагайным. Шул оештырылды. Ана инде 12 ел дәвамында республика авыл клублары буйлап йөрисең. Инде идер динамика һиделәме, инде үзгәрештәр, ягъни тамашасы нисек үзгәрде ошо 10 ел эчендә? Авыл клублары үзләре нисек үзгәрде ошо 10 ел эчендә? Бик шундай һорау, сәтерекле дип әйтәйек. Клубларның үзгәрешенә инде әлбәттә тик яхшы гына теләгә кала. Димәк, сәхнәгә сыгсаң да, бана хатада һаман катмагандар дип тора. Менә концерт залларының клубларның насармаха ла яхшырмагандары күп дип әйтәйек микән инде. Бер орында. Әмма ниндидер осракта күргәнем бар, тырышалар, ул күбрәк барыбер инде теге районнала карайдыр инде, эшләгән кешеләренә лә карай, авыл халкына ла карай. Чөнки кемдердер авылда клубларга дәррә йөри, онда ниндидер байрамдарга үҙләре оештыралар. Кайбер бер авылларда снапта кылганыс, бараһың клуб бермгә кирәкмәй, ул ябык, ул кесерткән, кый баскан. Кайбер бер авылдарда теге сирек кенә, һүнеп кенә барган клубтыла гөл итеп тоталар. Әлбәттә. Кайбер менә дүрт әйтәгез балкып тора, 2 этажлы, 3 этажлы булһын ул теге кафельдар, плиткалар ялтырап тора. Инде бөтен нәмә эшләй. Халык та юк, кот та юк. Халык та, кот та дип әйтәйек микән инде. Маңда юк. Каршы алуда Озатуда. Без инде артистлар эмоциональ халык бит инде. Безгә теге 1-2 ел үттеләр, без инде шунда теге күңел күтәрелеп биткән булар Аксала кирәкмәй инде. Яшь аксала түгел, бу күңел байлыгы, рухи байлык дип йөриләр бит инде күпселек. 3-4 кешегә концерт куйган бар. 3-4 кешегә юк, әмма 9 кешегә концерт куйган бар. Чөнки Тулы концерт. Тулы концерт. Соңгы елларда инде шөкер, менә башлаган вакытларда мин инде хәтеремдә Арайын мәдәният йортында бер 300-400лек урын 9 кеше. Икәүһе үзебезнең таныш инде булайда. Концерт биткәч нисә кеше инде? Шул 9 кеше хакланган иде. Шуннан шатланды, бер дә сап китмәгән. Бу концертта халык әз булганда, концертты куймай китү ул бик дөрес түгел. Чөнки 20 кешегә куйып китергә кирәктер. 15-30 кеше булганда барыр концерт буларга кирәктер. Авылдашларның килмәвенә улар гаепле түгел. Улар гаепле түгел. Мин һәр вакыт әйтәм, кызлар, егетләр концертты куябыз. Улар әйттеләр, әйдәгез теге кыскартып булһа, бәләкәй өлешем булһа, яртыһын булһа куяйык диләр. Мин барып шул тулыгынча концертты куябыз, барып аралашабыз, Олимпийский булһа, Кугарчинский булһа. Оның карабы, һәр елдан килүеңә, ысынлапта тәүге килүеңә 9 кеше була, икенчесенә 900 була ла. Әлбәттә, мин менә ысынлапта без артистлар барыбер инде бер атлы йөрибез. Бер атна 2 көн һайында булып киткән вакытлар бар. Бер артист килеп китте, икенчесе килә. Бигрәк тә авыл халкы инде нисек бар, шуны сөйләй. Эсендәге тышында бит. Улар дөресен әйтә, йөзгә бәреп әйтә. Шуңа күрә кайбер сакта ишетергә туры килә. Коллегаларыбызның машулай концертларын куймай киттеләр, я булмаса кыскарттылар. Авыл халкы ул бит инде дөресен сөйләй. Хараш икесе төрле була. Барыгын да хәтерләй. Авыл барыгын да хәтерләй, әлбәттә. Идел, һине тәнкыйть утында ла еш тоталар, еш бәйтәләр. Һинең артык дәртлелегеңә, коралайга кикрәвеңә, шулай ук рекламаңа еш кына Идел дигәнеңә. Тамак ярып кыскаруыңа еш кына тәнкыйть сүзләр әйткәләр, һин ничек кабул итәң? Әлбәттә мин аларны күрәм, ишетәм, беләм, ләкин Ыгымта яһайм. Бер 100 кешенең 10% шулай әйтергә мөмкин. Менә бер авылда, мәсәлән, бер районда миңа олы-олы һикәнде үткән инәйләр киләләр. Улар әйтәләр, Идел ти менә һинең рекламаңда шулай теге ямагат дип кыскырылган бит үзе тора дип кенә. Олы-олы әби инәйләр киләләр. Шуңа күрә монда инде белмәйм, кешенең Республикада артистлар күп тә инде, һәр бер заводка тап килергә кешеләр бар.
Инде Әлбәттә, айырып турусанлык кирәк бит инде, айрылып турусанлык. сәхнәлә барыһын ла урын җитә дип юкка әйтмәгәннәр. Менә идел дип фотоңдан танып торалар. Һине менә без бигрәк тә Ямил, без авылның шәп егетләре йөры аша таный һине. Һин үзең ничек уйлыйсың? Һине Идел Нургалин итеп таныткан йөр кайы? Иң беренче Идел Нургалин итеп таныткан йөр ана шул 2007 елда язылган әлбәттә. Гәлсәр хан Тугаста катнашкан йөр булды ул. Шулай ук үдем иҗат йөр Рәхмәт йөры. Ул йөр ни өчен теге ни дип китте? Ислап та йөрде яздың да, менә интернетка халдың да шул халыкка әйләнеп китте, кереп китте дигән үк түгел. Әгәр дә видео ятма, ягъни клип булһа, ул йөрде күбрәк ротациялар булһа, уның өстендә эшләһә, уны инде артаван развивайтһаң, менә шунда ул халык күңеленә күбрәк ятып калалар дип уйлыйм. 2008 елда шул йөрде бигрәк тә теге котлауларга хорай башлаганнар. Әлеге көндә концертларга барабыз. Ул инде 12 елдан әйтмешләр, 12 ел вакыт үтте. Шул йөрде йырламаган, шуны йөрде йырламаган дип үпкәләйләр менә. Статистика буенча артист кешенең елына бер халык күңеленә инеп кала торган йөры булырга тиеш. Хита. Әйе. Бик үк нык хит булып китмәһә, халык танырлык, халык белгән Йырлай бит әле дә. Икенче йыр булгандыр. Минем ана шул нәк. Без авылның шәп егетләре. Ул йырда бик кызыктылды. Баянда һәр вакыт уйнап йөргәндә, Мин баянсы бит әле. Мин баянсы уйнап йөргәндә ниндидер көй тудыла. Һәр вакыт шуны уйнап йөрдем. Ниндирәк менә йыр нинди тема шулга йыр язарга була. Безнең теге легендар йырсыбыз Венер Абдуллин агайыбыз без бергә эшләгән вакытта ул әйтте, "Идел бит бу ниндидер шул теге шаяру егетләр, авыл егетләре торганда менә ул миңа юнәлеш биреп бергәне." Уйланып йөреп, Салават районында әлегә гастрольдә йөргәндә Флорис агай гостин менә без яхшы аралашабыз. Уга әйттем, Флорис агай миңа шундый шигырь кирәк. Анда бит теге үзенең квадраттары бар, стандарттары бар. Я булмага теге нимә дип әйтәгәндә, үлчәмдәре дип әйтәйек. Менә Идел китер юк менә булмады, монда шигырь буламы, монда йыр буламы дип миңа инде кирәк дип әйтәм. Флорис агай шулай да ошол темага шулай язып кара дигәне, бу белмәйм Идел, белмәйм, куй юк менә булмады дип йөрнә шулай да барыбер ул минең Хорауды үтәне, үтенеште үтәне һәм шигырьде язып бирде миңа бер 15 куплет. Шигырь язып биргән. Димәк, икенче вариантында сыгарга була. Була, мин аны хайлап шулай теге туры килтереп, инде икәүдән бер кеше сыкты. Шәп сыкты. Сыккандыр. Шуннан ул җыр олай да танылып китмәсене, әлегә баягы 2016 елда үземнең туган якта гастрольләрдә йөргәндә, яй көндәрендә клип төшерәйнеләр. Килделәр дә минем бер янда икәнне белделәр дә тәкъдим итәләр. Мин Авылның шәп егете булган, нигә төшермәскә? Нишен төшмәскә һәм үземнең туган якта бер янда нәкъ шул клипты төшердек. Ул бик ябай гына, бик авылсан гына, теге сагыл да дип әйтмәсен, мин аны теге кыйватлы да дип әйтмәсен. Ябайлыкта бөеклек булгандыр микән, шулайрак җиктер халыкка үтеп инде. Хәтта инде Татарстан Республикаһының районнарында шул йөрде миннән һорап алдылар. Йырлаяк әле авылда теге егетләрне, ниләрне йырлаталар шуңа күрә. Миңа калга йырлагандар, куаныс, әйдә. Безнең тапшыруда Идел, һинең концертың күп. Бер башланһа, бер өлешендә калдырмайынча үткәрергә кирәк уны. Шуңа күрә безнең бер уенда катнашырга чакырабыз һине. Бардачукта һинең өчен 2 конверт алынган. Онда 2 факт. Шуларда 2 кагыт китәгә. Береһендә асын барлыктагы һинең турында факт, икенчесен безнең редакция уйлап чыгарган. Хәзер һин уны чыгарып безгә береһен хайлап, береһен хайлап һин укып иштерәһең. Без һә белергә тиешбез. Асынмы ул әллә юкмы? Һин безне бутырга тиеш. Рәхмәт. Так. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Асам. Идес. Парашюттан һикерергә курка. Әмма 2019 елда шул куркуын юкка сыгара 4 тапкыр һикерә. Я егеттер, Минеңсә ул ысынлапта курка, әмма ул куркуын еңеп биргән егетләрдән бере. Әйттеләр, 9 кешегә концерт койдым. Авыл район мәдәният һарайында. Әмма бирешмәнем, киләһе елына килгәндә Тулуза утырайын. Бирешмәскә өйрәнгән егетләр генә куркуын еңергә ирешә алалар. Мин ышанам бу фактка. Илюс, Мин дә шундайрак фикердә, төрле куркуларда еңеп өйрәнгән кеше һәм шуны баскандан бирле ул хәзер куркмай гастрольгә йөри иде. Идел, 2 августтан ниндәй байрам икәнен беләһеңме? Әлбәттә. Фонтанда уйнганың бармы һинең? Фонтанда уйнганым юк. Башыңа шиша ярып, угып ярганың бармы? Яргандары бар. Кәләш. Һин ВДВ-ла хезмәттең түгелме? Юк, кайдан? Юкмы? Ул халыкка гына хезмәт итә безнең кебек. Мин оркестрда хезмәт. Улай булгас, мин дә ышанам. Һәм был Идел. Егетләрнең Ничә тапкыр икердем? 4 тапкыр.
Bir yılda. 2019 yılda. Bir yılda. Bir yaktan oylayan dürüst de tugul hamağın. Raylı biz cevap tarafı da ettik ama senin cevabın Mening jawab yigitlar, men umuman parashuttun qayog'idan to'tirg'ana bilmayman, qay taraga atırg'ana bilmayman, elektrigana bilmayman. Yo'q, bildirib tugul, sinapta yigitlar. Men kirihinsa, men tilak bor, ammo o'g'ali borib o'tgan yo'q. Shunga ko'ra bu parashutdan qo'rquvgina tugul, to'g'ri kelgan yo'q. Kişini hikirtip vaqtda. Hekirttin bizde. Anlaşıldı. Otuldık üsübüzde. Ayy, yigitlar. Birinchi topqir aytgandek. Hayda, horodarga tagıla köseyikte, bu horodar yabay tugul. Biz hinge 5 horo beresek. Ayy. Sen oğa 5 sekund içinde cevap berge tiyiş. Topshirig'ining tag'da bir sharti bu. Başına nime geler şunu cevap ber. Yer yazganda oylap durma. Buna qaysi bir yazarın oylamaysa yazılgan mı? Şunun gibi. Oylamaysa cevap ber. Birinci soru menen bolur. Yersi yerlar aldından sahnaga sığır aldından işley turgan üs kulikme. 2 Yo. 3 Ras. 4 5. İkinci soru. Ağul yigitleri işley bilmegen ös neme? Bir. Avul yigitlar ishlab bilmagan o'snama yo'q yigitlar. Avul yigitlar ishlab bilmagan ish yo'q. Yigitlar yo'q. O'zingiz avul yigitlari ishlab bilmagan ishlar ol yo'qdir. Menga qolsa, haligilar boyag'i Yok niye kızga kul ko'tarev mesela. bu ish tugul endi. Ha, Bu ish sınıfta. tugul. Sizlar uylanirga yurgan, ul ish tugul. Üçüncü soru. Ayda. Bürgenlerning yaratgan o'z hudi. Bir. Ataq. Ista, qotara. Otara ettin hen. Dördüncü soru. Başkurt yarsahının klibinde mutlak olurga teyиш üs eyver. Bir. Qayın, yılğa. Üs sabun. Sabun. Hatay seydir. Yavuk beyler gelese hem kat sepeyleri. Hem hunga soru. To'ydan so'ng olib borsalar nima eshlay? Üs cevap. Bir. Aqsahanay İki, aparaturaya qaytib ketar. 4 5. Mümkün mü? Özüm şey cevap berem. Mümkün neydi? Başka banday toyda alıp barmayım toy. Adagında, "Eyleyin tagın birdi. Birdigina tagın birdi. 5 minutga, tulem, daplaшу." Andalar bolgan mümkün. Adagına gittik. Biz seyahate bitmeden de gidip barabız bir türe. Hadi kayda barabız gel. Qanday Yigitlar, yo'llanadi? hozir biz boramiz Shamonin avuluna. Şamonstan'a. Shamunda, oramdarda, ormandala deb. Onda bize nime köte? Unda bizde big motor Osraşo güte. usrashuv o'ta, big motor o'rin o'ta, big motor serg o'ta deb aytsak da bo'lar. Kettik. Hayda. Qo'l qaldik. Ay yigitlar. Avul yigitlar deyigiz. Nastoящий avul yigitlar bizdan salomlarga tegish. Voy, nima hora? Men hora berganligiz. Mana shu horalar har yoq. Virus, Yamil, Aziz. Şabak bizdan salom berasiz, bizdan salom bermay. Hozir buna bizning qarshi olib turuvchi Şahid Allah. Salimish, Avmahaga u bizga savg'alar hozirlab qo'ygan. Biz senga tushirga hali ertaroq hali. Ertaroq ammo bizdan o'tgan. gise kube sabırga. İkişerlab savur gerektir bunu. Gayizga qisqarag'im beri kerak. Yuzlühün. Men yamelinga udin ko'g'olon. Salgılar tapalganmı? Radyo, televideniya yigitlari ko'zgagina, tilgagina tugul, bizdan savurga ishkalab o'tganlikdan Koreya keladi. Ya o'sibidan bir kishi sig'ir hali. Yigitlar kim bayan tarta bile? Beremizde tugul. Allah'a şükür. Olay bulgaz. Bir oynayayım. Hep bizdan savurga dedi. Yaray. Olay bu haminde tamam. Dinga tuttum hatta ödebet. Hey! Görkem ittim üy halabız, yayın biz senin sababız. Hiçbir içmeyim aldık tababız. Haydi ben avuldu şep yigitleri. Dippetime ödürlükleri. Korra koşlu, korra küllü, yarhıp dipken ut yürekli. Biz avuldu küs gayretleri. Yarhıp dipken yürekli, kızlar galla kerrekli. Biz avuldu şep yigitleri. Hoppa!
Егеттер! Һабан туйларда аргымакта. Ал бирмәсә ярбый еләме. Кенә! Сәхнәләрдә шашып бейеп көрәш майданына сыкасит ятарга билде бирмәйбез. Бергә бер Авыл шәп егетләре, тимер өдерлектәре. Кара кашлы, кара күзле, ягып типкән ут йөрәкле, авыл шәп егетләре. Ягып типкән йөрәкле, кызларга кәрәкле, Баястан шәп егетләре. Ягып типкән йөрәкле, кызларга кәрәкле, Баястан шәп егетләре. Баястан егетләре. Хөрмәтле башаслар, бүген һез күбә эмоциялар алганһыгыздыр дип ышанабыз, чөнки бездә кунакта авылдан гына түгел, Башкортстанның иң шәп егетләренең береһе Идел Нургалин. Рәхмәт, Идел. Рәхмәт үзегезгә, бик шат очрашуга, һәр вакытта күңелле идеңме, рәхәт, шаянһыгыз һәм инде рәхәтләнеп бездән сава беләһегез, настоящий авыл егетләре. Рәхмәт. Без һезгә хәерле төндәр теләйбез. Сабылган бесән кебек бездә егылып ятып караганыгыздыр инде хәзер Идел Нургалин әйтүшләй. Ямагат кусаклап торып йоклап китәгез була. Барыгызга бакуйный ночь. Һаулык!